Кабул итеп, халкым догалары, тагы меңнәрдән язуларыбыз бәйсез илдә яхшы. Кызганычка каршы, бик күп төрле мәгълүмат чараларына белдерүләр язсак та, белдерүләрен таратсак та Мәскәү буенча белгән кешеләр күп булды, ә татарлардан килүче булмады. Рус ата-аналары балаларын тотып килде. Татарлар битараф. Я шул хәтле вакытларыбыз, шул хәтле мәшгуль кешеләр. Мәктәпнең хәле ничек бүгенге көндә? Мәктәпнең хәле, беләсез, мәктәптә балалар бар, балалар саны җитәрлек. Без, беләсез инде, хәзер мәктәпне финанслау ул бала башына тора. Бала башы белән акча килә мәктәпкә, шул акчаларны без тотабыз укытучыларга эш хакы түләүгә дә, аннары бөтен коммуналь чыгымнар, мәсәлән, уку укыту әсбаплары сатып алу, медосмотрлар уздыру, балаларны ашату, һәммәсе шул бер бюджеттан тора инде. Бюджет шушы бала санына килгән субсидияләрдән тора. Никадәр Ой-ой-ой, что такое? А что вы нас снимаете-то? Снимаю фотографии. Нет, вы же нас снимали. Нет, фотографии. Не нужно фотографии снять. Ну, нас не снимайте тогда. Ладно, хорошо, вы не нужны мне.